Илсурны Затырга гаиләсе килгән, хатыны, әнисе, туганнары. Юлга дип тәмтемнар пешергәннәр. Ул 2016 елда Росгвардиядә хезмәт иткән була. Атучы полигонда армиядә алган күнекмәләрен искә төшергән. Исән-сау кайтарга безгә. Әниләр көтсен, катын көтсен. И всем здоровья. Исән-сау әйләнеп кайтсыннар, үз аяклары, үз куллары белән, үз бәхетләре, тауфиклары белән. Кемнәр озата балаларын, аларга барсына да сабырлык телим. Илешә мобилизация буенча алынганчы Әлмәт егете Илдар ерак араларга йөк ташыган. Армиядә дә шофер булган. Хәзер 1232 мотоукчылар полкы сафында. Боевой настрой, исән-сау кайтып җитә сәгатьләсә. Әзерлек әйбәт. Яхшы бөтен әйбер. Хәрбиләрне озатырга дин әһелләре, волонтерлар, артистлар килгән иде. Республика җитәкчелеге исеменнән теләкләрне Ләйлә Фазлыева җиткерде. Доброй дороги. Хәерле юл телим барыгызга да. Татарстан сезне җиңү белән көтә. Ышанычыбыз зур. Сез безнең горурлыгыбыз. Мы уверены в вас и гордимся вами. Бу эшелонда китүче егетләр өчен Казанның танк училищесы полигонында хәрби әзерлек тәмамланды. Россиянең оборона министры Сергей Шойгу Татарстанда тупланган әлеге полкның командиры итеп Владимир Кочетковны билгеләгән. Тәҗрибәле хәрбиләр сүзләренчә, ир егетләргә куелган бурычны үтәү өчен бөтен кирәк яракта бар. Солдаты мотострелкового полка. Полк тулысынча әзер, сәламәт булыгыз, сезнең тиз арада җиңү белән әйләнеп кайтуыгызны телибез. Ратных успехов и скорейшего возвращения с победой. Илешә мобилизация буенча чакырылучылар өчен Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова чыгыш ясады. Аллаһ Тәгалә саклап бирсен барсында. Без барыбыз да аларны көтәбез. Менә җиңү рухын, җиңү көчен югалтмасыннар, бердәм булсыннар. Шул вакытта гына җиңү белән кайта алачаклар алар. Республикадан озатылган эшелон хәзер хәрби частьләрнең берсендә әзерлекне дәвам итәчәк. Малай, кыз, әни, хатын, әнекәш. Шулар узата. Хисләр. Алгайын, тизрәк кайтырга. Үз теләге белән китте теләп. Мин горурланам шундый малай үстергәнемә. Ходай исән-сау әйләнеп кайтырга насип итсен. Самый главный, менә малайы монда. Папа, исән-сау әйләнеп кайтырга язсын дигән улым. Папа. Папа. Быстрый. Быстрый, бизай. Мин яратам сине тормыш, мин бит сиңа гашык күптән. Сыйпасаң да, сынасаң да, юктыр сиңа, юктыр үпкәм. Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.